Ниһаят, бакча тулы җимешләре, шиксез мул уңышлары белән барлык дөньяны сөендереп, җиребезгә алтын матур көз аяк басты. Көз тормышка ашкан эшләргә нәтиҗә ясау вакыты. Башкарылып өлгермәгән эшләрне, уңышсызлыкларны көзге яңгыр белән юып төшерергә кирәк. Аннары инде көзге саф һаваны рәхәтләнеп, күкрәк тутырып суларга була. Мин Зөлфия Шәмсуарова шушы көзге матур көннәрдә Мәйдан телеканалында тамашачыларыбыз яратып өлгергән түгәрәк бәхет тапшыруында сезне сәламләүгә бик шат. Күңелгә якын моңнар, сезнең фото сурәтләр белән үрелеп барган җылы хатлар бүген дә Мәйдан телеканалында яңгыраячак. Узган атнаның төп мөһим вакыйгасы бердәм сайлау көннәре булып узды. Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов янәдән президентыбыз вазифасына сайланды. Мәйдан телеканалы хөрмәтле Рөстәм Нургали улын уңышлы җиңүе белән ихластан котлый. Сез республикабызның үсешен тәэмин итүче уникаль шәхес. Җаваплы эшегездә уңышлар телибез сезгә. Әлеге хатта сөекле әниләрен юбилейы белән котлап язганнар. Мари Эл Республикасында туып үскән, хәзерге вакытта Бәрәңге районы Партинур авылында яшәүче кадерле әниебез, яраткан дәвәниебез Фазылҗанова Наҗия Шамил кызына 15 сентябрь көнне 60 яшь тулды. Сөекле әниебезне олы юбилейы белән тәбрик итәбез. Сабыр, изге күңелле, нигезебезнең кояшы булган әниебез. Сине матур бәйрәмең белән чын йөрәктән тәбрик итәбез. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, без балаларыңның кадер-хөрмәтен тоеп, оныкларыңа яраткан әби булып, озын-озак гомер кичерергә язсын. Син безнең иң газиз кешебез. Инде без үсеп, үзебез әни булгач та, үз тормышыбызны коргач та, туган иебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда әни син бар. Бу тормышта яшәүбез һәм бар булган уңышларыбыз өчен без синең алда бурычлыбыз. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барсы өчен дә, без сине бик яратабыз. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кычып килә сине тәбрик итәсе. Килә сиңа бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күгәнкәй синең өчен нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет әнкәй, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән-имин күрү, бәхет бит ул безнең өчендә. Сине яратып һәм хөрмәт итеп, кызларың Гөлнара, Гөлүсә, кияүләрең Булат, Инсаф һәм 4 оныгың диелгән әлеге искиткеч тәбрикләүдә Мәйдан телеканалы да чын күңелдән олуг бәйрәмегез белән сезне тәбрикли. Бүген балаларыгыз сезнең хөрмәткә сайлаган җырны тыңларга тәкъдим итәбез. Назлап йөрәктә шатлыгымнан күзгә яшьләр тулган. Рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Әни синең җылы карашларың дәва карчык бөтен кайгыдан.
Yağımlı yüzünde balkıp tırsın her şok yılmayu Gönüllerde yanda seni bulğanığa Bары sönmez şatlık kuvanu Әне сенің жылы қарашларың Дәуір шоқ бітін қойғыдан Құшағында бізді сен үстірді Барысында түре біліп алыдан Әне бәғірім Редакция безгә Казаннан тагын бер бик матур хат килеп иреште. 16 сентябрь көнне Ульян өлкәсе Димитровград шәһәрендә яшәүче киленебез Якупова Алсу Нәгыйм кызының туган көне булып үтте. Без Казан шәһәрендә яшәүче кайнатасы, кайнанасы, абыйсы Илмир, апасы Гөлүсә һәм аларның балалары, барлык туганнарыбыз исеменнән Алсуны туган көне белән тәбрик итәбез. Кызым Алсу, улым Ринат белән тигезлектә бәхетле гомерләр кичереп, оныгыбыз Мөслимнең бәхетле булганнарын күреп, озын сызлаусыз гомерләр кичерергә насыйп булсын. Без Алсуның әти-әниләренә шундый акыллы, ягымлы кыз үстергәннәре өчен бик тә рәхмәтлебез. Үзе дә безгә карата һәр вакыт әти-әни дип безне зурлап кына тора. Туганнарыбызны да зурлый, хөрмәтли. Аллаһы Тәгалә үзен дә шулай хөрмәтләсен. Гомерең хәзинәсенә өстәлде тагын бер ел. Моңайма еллар үтә дип, елмай син, бәхетле бул. Котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең, шатлык сөенечләр белән тулы булсын гомерең. Гамле еллар, ямле көннәр телибез чын йөрәктән. Һич кичекми чынга ашсын безнең күркәм теләкләр. Барча изге теләкләр белән Якуповлар гаиләсе һәм барлык туганнарың диелгән әлеге матур тәбрикләүдә. Мәйдан телеканалындагы җырны бергәләп тыңлыйбыз. Карап торам кар өстенә, учак якканың
каныма. Якты хатирәләр белән тулы чираттагы хатыбызны иясенә җиткерик. Без Казан шәһәреннән язабыз. Кайчандыр күрше йортта яшәүче Сөембикә апа Шакировага сәлам хаты юллыйбыз. Инде 80 яшеннән артса да, Сөембикә апаны һәр вакыт ачык йөзле, шат күңелле, тормышны яратучы, хәленнән килгәнчә гел ярдәм кулы сузарга әзер торучы апа итеп күз алдында тотабыз. Әби дияргә дә тел әйләнми, чөнки ул укымышлы, пөхтә, горур, акыллы, заманча киенергә яратучы ханым. Гомер буе шәфкать туташы булып эшләгән. Инде кызы Флюра белән бик тәрбияле гаилә булып яшәп яталар. Оныгы Диана Мәскәү шәһәрендә яши. Хөрмәтле Сөембикә апа, авырма, әле тагын күп еллар безне үзеңнең туры сүзең, кыю фикерең белән шатландырыптыр. Ихтирам белән Зөфәр, Розалия һәм балалар диелгән әлеге хатта. Иссен җилләр, уссын еллар, картаймасын тик йөрәк. Озын-озак яшь әле, бездән сиңа шул теләк. Мәйдан телеканалында яңгыраячак җыр сезгә сәлам булып ирешсен. So'ng bulay o'zim qanotlığım hisseder. Әллә яшьлегем кичләр әйләнеп кайттым икән. Картаямын исем йөрәк аңкайлар сырласады. Үтте яшьлек җүләрлек җырларда җырлансады. Qo'shilib җырлыйбыз, qo'shimtaсын, qo'shilamiz. Мәхәббәт яшьләрдә диләр, ул һәр кемдә дә. Мәхәббәтсез яшәп булмый, олыгайган көннәрдә дә. Картаямын исем йөрәк маңкайлар сырласады. Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырлансады. Картаямын исем йөрәк маңкайлар сырласады. Үтте яшьлек җүләрлек дип җырларда җырлансады.
матур теләкләрне ияләренә җиткерүне дәвам итәбез. Кайбыч районында туып, бүгенге көндә Казан шәһәрендә яшәүче Хаялиев Рушан Рәмис улын бу көннәрдә булган туган көне белән котлыйбыз. Ул киң күңелле, ышанычлы, гаилә башлыгы, гадел, яраткан әти. Син һәр вакыт ярдәмгә әзер торучы якын кешебез. Тормышка карата булган ихлас ярату хисең бер кайчан да кимемәсен. Аллаһы Тәгалә алдагы тормыш юлыңны бәхетле итсен. Барыр юлың озын, якты булсын. Якыннарың янәшәсендә бәхет сөенечкә төренеп, кайгы хәсрәт күрми озын гомер кичерүеңне телибез. Озын гомер бирсен Хак Тәгалә, тыныч булсын һәр чак җаннарың. Кычак-кычак бетмәс куанычлар, төяп килсен туар таңнарың. Сине яратып, хөрмәт итеп хатының, кызларың, әти-әниләрең һәм балдызың диелгән әлеге бик матур тәбрикләүдә Мәйдан телеканалында хәзер яңгыраячак җыр сезгә бәйрәм кәефе өстәсен. Матур таң атқан, нур бөркелә һәр яктан. Дөнья үзгәргән кебек, һәр нәрсә тора көлек. Бүген синең туган көн, хисләр ташып тулган көн. Туган көн, ул туган көн, йырлап бик торган көн. Туган көн, ул туган көн, шатлык чәчеп торган көн. Дөнья бүген түгәрәк, күңел гүя күпәләк. Җыелган якын дуслар, әйтәләр матур тостлар. Бәхет, шатлык һәм кояш булсын сиңа гел юлдаш. Бүген синең туган көн, хисләр ташып тулган көн. Туган көн, ул туган көн, йырлап бик торган көн. Туган көн, ул туган көн, шатлык чәчеп торган көн. Дөнья бүген түгәрәк, күңел гүя күпәләк. Бүген сиңа бүләкләр, матур-матур теләкләр. Ардашын күңелдән, бергә тибә йөрәкләр. Бүген синең туган көн, хисләр ташып тулган көн. Туган көн, ул туган көн, йырлап бик торган көн. Туган көн, ул туган көн, шатлык чәчеп торган көн. Дөнья бүген түгәрәк, күңел гүя күпәләк. Дөнья бүген түгәрәк, күңел гүя күпәләк. Хөрмәтле кунагыбыз белән таныштырыйк. Игътибар экраннарга. Түгәрәк бәхет тапшыруында гаҗәеп күп кырлы шәхес. Артист, юмор остасы, популяр җырлар авторы, язучы сатирик, режиссер, алып баручы, Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Наил улы Хәмзин. Алмаз абый, исәнмесез? Исәнсез. Мәйдан Бигәнне әйтмә, яме, бигәнне әйтмә. Ярый, биюче дәмелле. Түгәрәк бәхет тапшыруының иҗат төркеме шәхсән үзем шушы көннәрдә булып узган гомер бәйрәмегез белән сезне чын күңелдән тәбриклим. Рәхмәт, рәхмәт.
бу кадәр һөнәрләрне ничек үзләштердегез, Алмаз абый? Әллә бу сезгә Аллаһы Тәгалә тарафыннан салынган сәләтләрме? Ул минем исемнән беленеп тора инде. Мин гадәттә шаяртып әйтәм. Алмазны әйтеп була бит аны, әйтеп була булай. Әзмәс Хәмзин дип. Тегеннән дә әзмәс, моннан да әзмәс, менә шулай дип җыелды инде. Ничек итеп кабул итәсез? Зур итеп әйтәсез мине. Зур итеп әйтәсез, зурлыйсыз сез мине. Бу инде мин шулай булам, мин тегеләй булам дигән сүз түгел бу. Менә шулай килеп чыкты инде. Алар барысы да миңа якын, бу һөнәрләр. Шуның белән яшим мин, шуның белән кайныйм. Алар халыкка ошыйлар алар. Шулар белән бүлешәм генә. Менә шулай итеп тормышым дәвам итә. Ә менә хәзер, менә бүген шушы мизгелдә хәзерге халәтегез, күңелегез нәрсә сөйләр иде? Юмормы яисә сатирмы? Тамашачыларыбызны сөендерегез әле. Менә шаккатып бирәм. Менә мин мондан ни хәтле үттем менә бу Истанбул скверыннан, Шул хәтле зур гүзәллек, матур гүзәллек. Шунда син басып торасың. Шаккаттым менә, кырын әйтәм, нинди матур кыз басып тора. Зөлфия икән. Шаклар каттым инде, таныш кеше. Рәхмәт. Ул тагын да матуррак булып китте бу парк, бу сквер. Менә шулай. Ниләр эшлим мен? Ниләр эшлим? Шулай иҗат итәм. Әле генә менә чаяннан чыктым, журналыбыздан килеп чыктым да, уйлап йөрим. Мин гадәттә менә шулай кайдадыр тыныч җирдәрәк уйланып йөргәндә, кайтканда, өйгә җәяү кайтканда тегендә, монда барган вакытта һәр вакыт уйланып йөрим. Ниндидер бер идея табырга тиеш. Бер-ике тапкыр чыгам, барыбер табам тема. Җәмгыять бит шундый безнең. Табып була, эзләсәң табасың. Менә шундый уйлар белән. Сез тормышта җитди кешемисез үзегез? Ну, җитди дип инде мин җитди булмыйча булмый. Чөнки гел елмаеп, көлеп, нитеп сәер хәл бар туа бит. Бу әзрәк булайрак түгел микән дигән уйлый башларлар. Мин җитди. Күбрәк җитди мине. Ә менә тормыш рәвешен үзгәртүгә ничек карыйсыз? Сез дә менә заманча модага ияреп, Instagram, интернет шелтәрендә менә шул шелтәрләргә чумдыгызмы? Юк, мин бераз караштыргалыйм, Instagramны да, WhatsApплар белән дә аралашып, ниндидер модага ияреп китмәкче булган идем. Мен әйтәм, юк, потребительләр күбрәк. Чөнки син анда күрсәтәсең үзеңне, шигырьләреңне сөйлисең, мәзәкләрне сөйлисең, аны алалар да аннан соң акча эшләп йөриләр. Шулай. Кирәкми. Алмаз абый, түгәрәк бәхет тапшыруына тамашачыларыбызны сөендереп килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Иҗатыгыз шулай гөрләп торсын. Тагын берәр кыска гына берәр юмор сөйләгезче зинһар. Ни дип әйтим? Рәхмәт яратуың өчен миндә егетне. Миңа инде 70 иң беренче күргән идем 18дә сине кебекне. 3 балам бар, иң кечесе синең яшьтә. Синдә бик матур, хатынымда кайнар кочагында бик күп еллар әле йоклатыр. Гаиләм тату, тормыш җайлы. Миңа бүтән берни кирәкми, миңа бәлки берни кирәкми дә, мин кирәкләр җирдә сирәкме. Ах, мин җүләр, ах, мин ахмак, бәлки надан, бәлки ваемсыз. Күпме газап чиктем яшьлегемдә, күпме сөю калды җавапсыз. Әллә инде мине яраталар, нинди бәхет, өнмөтешме бу, исән килеш фани дөньяларда, җәннәтләрдә йөргән төсле бу. Күзен алмый карап торма, мин карт инде сиңа, тиң түгел, тик шулай да йөрәккәем качак шаяртасың бит, Майгун, шаяртасың бит дип язып куйган. Синең өчен, сиңа сөйләр өчен булган икән. Ул дагы тормышыгыз бары тик күңелле вакыйгаларга гына бай булсын. Рәхмәт сезгә. Шулай әйтәбез без аны, шулай әйтмичә булмый. Бер юлда барган чагында икегә бүленмәгез, агач
Мәйдан телеканалы бу атнада көзнең матур көннәрендә гомер бәйрәмнәрен билгеләп үткән һәр кешене ихлас тәбрикли. Редакциябезгә Instagram шелтәрендә килгән язмаларны, комментарийларыгызны укыйбыз. Тамашачыларыбызның тапшыру турында язган фикерләре аеруча кадерле, һәммәгездә якын. Языгыз, без сезнең белән һәр чак элемтәдә, инде якыннарыгызны сөендерергә теләп, Мәйдан.тв сайты аша түгәрәк бәхет тапшыруына котлауларыгызны, хатларыгызны юллый аласыз. Белешмәләр өчен телефон 212 27 27. Эш гамәлләрегез ихлас булсын. Һәммәбезнең уңыш ачкычлары үз кулыбызда. Мин Зөлфия Шәмсуарова, бүгенгә сезнең белән сау буллашам.